Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 21 ноябры җомга сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгышындагы Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ башы Дональд Трамп Русия белән Украина сугышын төгәлләү өчен 28 маддәлек план өлгесе әзерләде. Ул хәзерге фронт сызыкларын тондыру, Украинаның хәрби мөмкинлекләрен чикләү һәм киләчәктә бу илнең НАТОга әгъза булуын киртәләүне күзаллый. Киевтагы вәкаләтләр белән уртаклашылган документта Русиянең басып алынган төбәкләрдәге контролен тону да урын ала. Украинага иминлек гарантияләре белән бергә өлешчә тундырылган Русия активларыннан финансланачак яңадан торгызу пакеты тәкъдим ителә. Өлгедә моннан тыш ашыгыч рәвештә утны туктату һәм Русияны глобаль икътисадка этаплы буларак кабат интеграцияләү чакыруы да бар. Украина илбашы Володимир Зеленский Русия белән төзеләчәк нинди дә булса килешүнең Украинаның бәйсезлеге һәм суверенлыгын саклаучы сулык тәэмин итүе кирәклеген сөйләде. Киевта АКШ делегациясе белән очрашулардан соң ул Көнбатышның тотрыклы ярдәменә һәм игътибарлы дипломатик карашка ихтыяҗ барлыгын сызыклады. Ак йорт тәкъдимнең ике ягы өчен дә яхшы булуын әйтә. Зеленский исә бу мәсьәләне илбашы Трамп белән турыдан-туры сөйләшүне көтә. Русия узган төндә Украинаның дрон һөҗүменә дучар булды. Хәрби чыганакларга караганда 5 төбәк басып алынган Кырым һәм Кара диңгез өстендә 33 Украина дроны тоткарланган һәм юк ителгән. Русия һавачылык идарәсе дроннарның кимендә 8 аэропортның эшчәнлеген туктатырга мәҗбүр итүен раслады. Краснодар төбәге коткару хезмәтләре Славянск-на Кубани шәһәрендә дрон төшеп 2 кеше яралануын, аларга медицина ярдәме күрсәтелүен белдерде. Җирле мәктәпләр, балалар бакчалары һәм өстәмә белем бирү оешмалары ябыла. Урта һәм югары белем бирү оешмаларына хәвеф-хәтәр беткәнгә кадәр дәресләрне туктатырга киңәш ителә. Ростов төбәгендә 7 дрон төшкән. Губернатор Юрий Слюсар хәбәр иткәнчә, анда бер электр баганасы зыян күрә һәм 200дән артык өй электр энергиясез кала. Кеше хукуклары күзәтү оешмасы Израильнең Гыйнвар аенда Тимер дивар операциясе вакытында Иорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендәге 3 мөһаҗир лагереннан якынча 32 мең фәләстинлене мәҗбүри депортацияләүен һәм бу гамәлләрнең сугыш җинаяте булуын җиткерде. Сөргеннәр җинендә башлана, аннары Тулкәрәм, Нуршемс һәм якын төбәкләргә тарала. Өйләр җимерелә һәм кешеләр бернинди сак чаралары күрелмичә яшәгән җирләреннән мәхрүм була. Оешма Израильне җимерүләрне туктатырга, кире кайтуларга рөхсәт бирергә һәм БМО белән халыкара мәхкәмә алып баручы тикшерүләрдә хезмәттәшлек итәргә чакырды. Газада вакцина ясау кампаниясе башлануга атнадан артык вакыт үтте. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы 10 меңнән артык баланы вакциналады дип хәбәр итте БМО агентлыгы башлыгы. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы һәм партнерлары 9 ноябрьдә башланган вакциналаштыру кампаниясенең беренче 8 көнендә Газада 3 яшькәчә булган 10 меңнән артык балага иреште һәм кампания бүгенге шимбәгә кадәр озайтылды дип язды Тедрис Атханым Гебриесус шәшәмбе көнне X платформасында. Әйтүенчә, компания 40 меңнән артык баланы кылычлауны максат итә. Аларны кызамык, дифтерия, Б гепатиты, үпкә ялкынсынуы, туберкулез, ротавирус шикелле дистәләгән чирдән саклауны күзаллый. Гебриесус компанияның 2 һәм 3 этапларының киләсе айда һәм 2026 елның гыйнварында уздырылачагын белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Бангладешта бүген булган җир тетрәүдә ким дигәндә 3 кешенең гомере өзелгән. Җирле янгын сөндерү департаменты башкала Даккада һәм янәшәсендә 7 бинаның зыян күрүен раслады һәм 1 кешенең яралануын белдерде. Зилзилә җирле вакыт белән сәгать 10:38 минутта теркәлә. Бангладеш метеорологиясе департаментына күрә, афәтнең эпицентры Даккага 50 чакрым ераклыктагы Нарсингди районы. Җир тетрәү берничә секунд кына дәвам итсә дә, Дакка халкы биналардан һәм өйләрдән чыгып куркынычсыз урын эзли.
AQSh Hindstanга 93 миллион долларлык Javelin ракетасы һәм Excalibur снарядларын сатуны хуплады. Бу Hindistan өчен Вашингтонның тышкы хәрби сатулар программасы буенча августтан соңгы беренче сатып алуы. Ике ил арасындагы бәйләнешләр августта бозылды. Ил башы Дональд Трамп ул чакта Hindistan товарларына салымнарны 50%ка арттырды. Бу яңа Делинең Русиядән нефть сатып алуына җәза буларак каралды. Türkiye İlbaşı Урынбасары Cevdet Yılmaz, Turkcell һәм Google'ның Türkiye'гә 3 миллиард доллар инвестициясы ачагын белдерде. Turkcell 1 миллиард доллар, Google исә 2 миллиард доллар өлеш кертәчәк. Хезмәттәшлек 2028-2029 елларга кадәр Türkiye'дә Google Cloud мәйданы төзүне, Turkcellның мәгълүмат үзәкләрен киңәйтүне һәм булут ясалма акыл мәгълүмати аскырманы көчәйтүне максат итеп куя. Вәкаләтләр бу кертемне Türkiye икътисадына халыкара ышанычның күрсәткече буларак бәяләде. Проектның 2030 елга кадәр мәгълүмат үзәге һәм ясалма акыл инвестицияләрендә 10 миллиард долларлык хәрәкәтлелек барлыкка китерүе көтелә. Косово илбашы Войса Османия хөкүмәт төзү омтылышлары 2 тапкыр уңышсызлыкка очраганнан соң парламентны таркатты һәм шулай итеп декабрь ае ахырында иртә сайлаулар уздыру юлын ачты. Бу хәл үз язмышыңны төзү хәрәкәте партиясенең кандидатлары Альбин Курти һәм Глаук Конфуцианың 120 урынлы парламентта күпчелекне тәэмин итә алмауларыннан соң булды. Куртиның февраль аендагы сайлаулардагы җиңүе партиясенә 48 урын бирде, тик парламенттагы лидерлыгы мәсьәләсендә аңлашылмаучанлыкларның озакка сузылуы процессның алга баруын киртәләде. Косово киң яклау алучы бер генә кандидат та табылмау аркасында 3 ел эчендә икенче тапкыр иртә сайлаулар белән очраша. Курти вакытлыча хөкүмәт рәисе буларак вазифасын дәвам итә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төрки дөнья өчен хәрефләр ата-бабаларының, элеккеге күчмә халыкларның һәм патшалыкларның хикәяләрен саклаучы, үзенә күрә мәгънәләргә ия символлар. Халыкларның җырларын, кануннарын һәм мәгълүматларын үзендә йөртә. Шуңа күрә төрки дәүләтләренең лидерлары катнашкан саммитта 34 хәрефтән торучы латин нигезле бердәм төрки әлифба танытылганда, бу вакыйга яңа чорның башлангычын символлаштырды. Моннан соң Маҗарстаннан Казакъстанга кадәр сузылган төрки халыклар бер үк текстларны укый, бер үк фикерләрне уртаклаша һәм бер әлифба аша бер-берләре белән бәйләнешкә керә алачак. Үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу язма Әсра Караташ Алпайның 2025 елның 13 октябрендә чыккан «Дөрес язу. Төрки дәүләтләр бердәм әлифба һәм бердәмлек юлында» башчалы мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. 2025 елның октябрендә Азәрбайҗанның Кабәлә шәһәрендә оештырылган Төрки дәүләтләр оешмасының 12-нче саммитының рәсми темасы региональ тынычлык һәм иминлек иде. Тик иң игътибар җәлеп итүче юллама сәясәт белән бәйле түгел, хәрефләр белән бәйле. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоğan танылган кыргыз язучысы Шыңгыз Айтматовның әсәрләре җыентыгын һәм төрки халыкларының риваятләрен аңлатучы огызнамәләрдән чыгып язылган тагын бер китап тәкъдим итте. Икесе дә яңа 34 хәрефле әлифба белән басылган, мәдәни һәм технологик яктан тирән мәгънәгә ия жест. The alphabet question has been one of the earliest and the most consistent debate in the Turkic world. Ибн Халдун университетыннан халыкара мөнәсәбәтләр белгече һәм Ауразия тикшеренүчесе профессор Яшар Сары әйтүенчә, Эрдоğanның әлеге ике китапны бастыруы Төркиянең бу әсәрләрне шик аръягына чыгаруына һәм төрки җәмгыятьләренең бердәм интеллектуаль кысалар барлыкка китерүенә мөмкинлек тудыра. Профессор Сары әлифба мәсьәләсенең төрки дөньяда иң борынгы һәм иң излекле бәхәсләрдән берсе булуын сөйли. Бердәм әлифба турындагы хыял бер гасыр элек башлана дияргә мөмкин.
1926 елда Азербайҗанның Баку шәһәрендә узган беренче Türkologiya конгрессында академиклар төрки телләрне берләштерәчәк латин нигезле әлифба күзаллый. Тик Советлар Берлеге Кирилл әлифбасын мәҗбүри кыла һәм бу хыялны шәлпәрәмә китерә. 1990 елларда бу хыял кабат көн үзәгенә чыкты. 1993 елда Төркиянең Анталия шәһәрендә узган Төрки шура җыелышында төрек әлифбасына берничә яңа хәреф өстәп бердәм стандарт барлыкка китерергә карар кылына. Ахыргы елларда бу процесс 2009 елда төзелгән һәм башта Төрки шура дип аталган Төрки дәүләтләр оешмасы кысаларында институциональ форма алды. Бердәм Төрки әлифба комиссиясе 2024 елда Бакыда җыелды һәм 34 хәрефтән торучы системада килеште. Ул телләр арасындагы фонетик аермаларны үз иченә ала. Тулайым алганда, ахыргы саммитта әйтелгән бердәм әлифба максаты бер гасырлык тарихи планлаштыру һәм тирән мәдәни мирас өстенә утыра. Тик бу гына түгел. Төрки халыкларының тамырларына сәяхәт ясыйбыз. Алтай тауларыннан килгән күчмә кабиләләр бөтен Ауразия кыйтгасына тарала. Көньяк Азия, Сибир, Анадолу һәм Балканнарга барып җитә. Күк төркиләре каанлыгы, Уйгыр каанлыгы, Тимир империясе, Сәлҗүкле, Госманлы һәм Бөек Монголлар империясе төзделәр, телләрен һәм мәдәниятләрен кыйтгалар буйлап илттеләр. Төркиләрнең иң борынгы язу теркәүләре 8нче гасырга Монголияның Орхон елгасы ярларына чыкылган. Орхон язмалары борынгы төрки әлифбада язылган һәм идарәчеләрнең сүзләрен һәм батырлыкларын теркәгән. Төрки тел тәүге тапкыр үз хәрефләре белән тарихын сөйли иде. Тик вакыт узган саен күченүләр һәм яулар вакытында тел бик күп мәдәният һәм телнең йогынтысы белән үзгәрде. Әгәр элеккеге бердәм әлифба бар икән, нигә бүген аңа кире кайтмадык? Җавап: гамәлилек һәм замана ихтыяҗы. Элеккеге төрки рун язуы матур, тик буталчык, ул латин нигезле түгел һәм санлы технологияләргә кертү авыр. Моннан тыш бүгенге төрки телләренең барлык фонетик нечкәлекләрен чагылдырмый һәм программалаштыру, мәгълүмат базалары һәм ясалма акыл системаларына кертелми. Шул сәбәпле латин нигезле әлифба сайланды. Тик Мармара университетыннан төрки мәдәният эшчәнлекләре белгече Башак Кузакчы фикеренчә, моның да кайбер кыенлыклары бар. The task requires careful scientific planning and strong coordination among states. Кузакчы телләр арасындагы фонетик аермаларны карау һәм һәр телнең үзенә хас тавыш системасын саклау өчен игътибарлы фәнни эшчәнлек һәм төрки дәүләтләр арасында координация кирәк булуын сөйли. Моннан тыш ул бердәм әлифбаның уңышының процессны мәҗбүриләү түгел, гармонияләштерү проекты буларак карауга бәйле булуын әйтә. 34 хәрефтән торучы бердәм төрки әлифбасындагы хәрефләрнең күбесе төрекчә укый алучылар өчен таныш булачак. Тик берничә махсус хәреф бар. Төрле төрки телләргә хас авазларны билгеләү өчен уйлап табылган 5 хәреф. Алар күпер вазифасын башкара. Төрекчә, казакча, үзбәкчә, кыргызча, төркмәнчә һәм азәрбайҗанча сөйләшүчеләр моннан соң бер үк текстны укый алачак, бер үк авазларны чыгарачак һәм бер үк мәдәниятны уртаклашачак. Өстәвенә һәр телнең үзенә хас тәмин саклап. Бу төрле диалектлар һәм ерак шикләр дөньясында да төрки халыкларны берләштерүче хәрефләр барлыгын хәтерләтә. Әлифба санлы интеграцияны да мөмкин кыла. Ясалма акыл тел модельләре, программа мәгълүмат базалары һәм шик аръягы элемтә моннан файдалана. Бу технологик үлчәм инициативаның глобаль көчләр ясалма акыл нигезле тел технологияләренә зур инвестицияләр ясаган чорда нигә көчле кайтаваз табуын ачыклый. Төрки дәүләтләр өчен әлифбаларын берләштерү санлы чорда тавышларының юкка чыкмавын тәэмин итү өчен юл. Бердәм әлифба инициативасы 15 декабрьнең халыкара мәйданда бөтен дөнья төрки тел гаиләсе көне буларак танытылу тырышлыкларын да үз иченә ала.
34 harften turuvchi birdam turkiy alifbasi tarixni ham texnologiyani birleştirə, dialektlarga ihtiram күрсәтә, birdamlikka etergiş bire, mirasni da saqlay, sonli kileşekni de qulaşlay. 100 yıllık hayalını siyasatga öwrildirib, Türkiy dövlətlər hekayələrinin şiratdagı bölümün birgə yazarga əzzir bulularyny күрсәтә. Bu bölümnün ahırına yakınlaştık. Yazmabız Esra Karataş Alpay'nın 2025 yılının 13 oktyabrında TRT World'da çıkan Dürüst Yazı, Türkiy Devletler Birdem Alifba hem Birdemlik yolunda başarılı makalesine nigizlenip hazırlandı. Tınlauğuz için rahmet. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Muhterem tınlauçılar, Türkiye'nin Künçılış Anadolu tübeginde urnaşkan Erzincan şehri, bakır işkerdu koldan yasalgan eserler hem bu ülkede yetişken ustazları bilen tanıla. Erzincanның Сәүдә һәм сәнәгать палатасының мөрәҗәгатеннән соң Эрзинҗандагы бакыр җитештерү һәм кул эшләре сәнәгате 2002 елда Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре арасына керде. Биредәге максат кул эшләре сәнәгатенең остаздан өйрәнчеккә җиткерелүе белән бәйле төп кагыйдәләрне билгеләү. Эрзинҗанлы бакыр остазлары тәлинкәләрдән алып вазаларга, кахвә чинаякларыннан алып мунча ләгәннәренә кадәр 500дән артык әйберне бакырдан ясый. Җитештерү этабында беренче итеп остаз проектлаган шәкелләр бакыр тәлинкәләргә уеп ясала. Бакыр һәр этапта катылаша. Аннары остаз каләм ярдәмендә нечкә бизәкләр төшерә, әсәрне көмеш белән капларга әзерли. Тутыргыч каләм белән капланачак урыннарны тутырганнан соң әйбер көмеш нитрат белән каплана. Икенче этапта үтә күренмәле лак белән каплыйлар. Бакыр эшкәртүдә иң мөһим кагыйдәләрдән берсе бакырның каралуын булдырмау. Бакырдан ясалган әсәрләр 100 елдан артык каралмый саклана. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. İnca Ankara, Radyo Sedai Türkiye. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم Türkiye Zayne Radyo Gayane. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Jeddah Radio Amriyat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este es Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovozi Radyosu.
It Türkiye hangi radyoya? Oldu Radyo Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Biraz öyle tut aldığın şu nefesi, bil ki ben de tek nefeste geçirdim sensiz günlerimi. Dur biraz öyle dur, best olsun şu endamım, saklayayım en derine anlamını yaşantımın. Hep seni seveceğim, kim ne derse desin. Seni üzmeyeceğim, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Biraz öyle tut aldığın şu nefesi, bil ki ben de tek nefeste geçirdim sensiz günlerimi. Dur biraz öyle dur, best olsun şu endamım, saklayayım en derine anlamını yaşantımın. Hep seni seveceğim, kim ne derse desin. Seni üzmeyeceğim, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Bu kalp içimde teksin, yaşadıkça göreceksin. Biz ayrılamayız, kim ne derse desin. Muhtaram tamaşaçılar, Türkiye Ovazy Radiosu'nun tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tıgınılasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzgi saat 2'de 19 metrli qisqatlıqının 15360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşine bilen www.trtdinle.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişke 8-ortada
42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3 һәм Türksat 4 ярышлары белән 3 тапкыр w.trtdinne.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinne кушымтасы аша. Вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшырабыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06-443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.